Свердловский областан илгәреге вакыт шулай иде. Начинаю. Исәнмесез диеп белешсезме, кемнәр сезгә хатлар язганны, кемнәр сезгә ал бәхетләр теләп, сәйләп хаты көтеп калганны. Мин Сергачевский районнан, Печа иленнән, Айзатуллина Дания булам. Бүген килдем шундый концертка, үзебезнең Булат монда белгән кишләрем, аларның концертларына килдем, аларны тәбрик итәргә. Күпме халык монда җыелган, авылдашлар, якташлар, барсына да саулык, сәламәтлек, тынычлык, киләчәктә дә шул йортларга килеп, үзебезнең концертларны тыңлап, үзебездә берәр җыр җырлап алырга тиеш. Кайтам инде авылыма, туган авылым, үскән җирем, чыкмыйсың уйларымнан. Кайтам инде авылым буйларына, туган авылым, үскән җирем, чыкмыйсыз уйларымнан, чыкмыйсыз уйларымнан. Кара кашларга, кара күзләргә, рөхсәт итегез дус ишләремнең, сезнең каршыгызда үземнең бер җырымны җырлый башларга. Мин Печа илендәге туган Айзатулла кызы Дания булам. Авылда мин җырлар җырлап, биеп халыкның күңелен ача идем. Шулай ук минең братым Айзатуллин Таир гармонда ойнап, Казаннарда второе место занимать итеп, Печа илен ялтыратып, шатландырып йөридек. Ну, Сергач ягында булам. Пожар ягында кудалар, кудагилар барсы белән дә бергә гөрләшеп тормыш куябыз. Исән булсак инде берәр җыр җырлап алырбыз. Һәр кемгә килгән бире залдагы халыкка саулык, сәламәтлек, киләчәктә дә шул концертларга килеп, биеп җырлап, көңелебезне күтәреп, шул концертларга килергә Алла тәлә язган булсын. Әлхамдулиллаһи әл-азим вә илаһи амин. Бер җыр җырлап алыйм. Әнкәй, минең татлы дурым, рәсмең генә калды кулымда, төшләремнән башка синең белән очрашмыйбыз тормыш юлында. Очрашмыйбыз тормыш юлында. Подожди.